Мен Гүлия Хамидуллина кабаттан да сезнең белән. Горурланып һәр чак әйтә алам. Татарстан туган илем минем. Бик Тукай телен тоя алам. Мактап язган гүзәл җиремнең. Бер җирдә юк шундый гүзәл җир. Бездәге кайын урманнары, киемнәре ап-ак тузлардан, горур төптө шыршы наратлары, киенгәннәр мәңге яшелдән. Бер җирдә юк шундый урманнар, карап туймас иген басулары, куаныш тук башаклар шавы, ишетелгәндәй тургай моңнары, тирбәткәндәй чишмәләр шыңы. Бер җирдә юк мондый чишмәләр. Кара алтын иле Татарстаным, горурланам синдә торганга. Гөл бакчалы, аяз күкле илем, бәхетлемен синдә туганга. Татар иле гүзәл илкәем.